Җәмәгать, хәерле кичләр барыгызга да. Ләйсән апаегыз монда мясо по-чешски пешерү белән мәшгуль. Әле помидорым юк иде, шуңа шушы вакытка калды. Әйе, менә безгә ифтарга Алла, моны берне ашасаң, әнисе, ике көн ашамасаң да була бугай. Шәттереп тәмләп пешерә. Моның берсе икебезгә җитә бугай, әнисе. Субханалла. Итең калды да бугай әле. Әйе. Зрә тәмле була, җәмәгать. Менә сез дә пешереп ашап карагыз әле. Телегезне йотарлык була инде. Алла, зрә тәмле инде. Ләйсән апа әзер рецептын язып куяр. Ай, язмый. Сорап язмагыз, җәмәгать. Интернетта ул.